Васильки, воржи. Это мой родимый дом, часть моей души. Все пригорки и поля знаю наизусть. Это родина моя, сказочная Русь. Милая российская глубинка, чистая, как первая росинка. Ты во все года сердцу дорога, ты моя судьбинка. Доброе утро, уважаемые телезрители! На канале ТНТ вновь вещает телеканал Радищева. Сегодня с вами я, Галия Гиматдинова. 5 октября все учителя отметили свой профессиональный праздник. Мы искренне поздравляем всех педагогов Радищевского района и желаем им крепкого здоровья, долгих лет жизни и, конечно же, успехов в карьере. А сейчас приглашаем смотреть наш видеосюжет. В жизни каждого из нас есть свои любимые, уважаемые учителя. Они, как маяк на широком просторе жизненного пути, освещают нам дорогу знаниями, своей мудростью и опытом, что старательно и бережно передают нам в течение долгих лет. Учителя. Именно они не спят ночами, проверяя тетрадки с домашними заданиями. Они переживают за все наши удачи, достижения и промахи. Это все учителя-предметники. Но есть еще другие преподаватели, учителя души, или же те, которые передают нам знания искусства, музыки и поэзии. В день профессионального праздника учителя мы побывали в детской школе искусств Радищевского района. Здесь кипит настоящая жизнь, здесь царит другой мир, мир фантазии, грез и мечтаний. Здесь душа поет, ноги сами идут в пляс, а пальцы набирают на инструментах чарующую мелодию души. И всему этому детей обучают те самые учителя. Слушай внимательно ушками, хорошо, Кирюш? Так, поехали. Ритм медленный у нас. Ускоряется потихонечку. Погромче стучи, Кирюш. Приходит ритм у нас с тобой помедленней. Перестраивайся, Кирюш. Да, молодец. И быстро-быстро начинается у нас с тобой. Скорее успевай. Так, слышал ритм, да? Были какие-то до тебя ошибочки? Не знаю. Ну, немножечко не успевал, немножко где-то не смог перестроиться. Да? Уважаемые коллеги, я поздравляю всех с праздником День учителя и хочу сказать несколько прекрасных слов. И вот опять звенит звонок. Мы все расходимся по классам. Вся жизнь, большой урок. Детей учить – это прекрасно. И в день торжественно позвольте от всей души поздравить вас и пожелать, чтобы с удовольствием вы каждый раз входили в класс. Дорогие коллеги, пусть этот день подарит вам любовь учеников, чтобы ваш коллектив всегда был наполнен любовью, пониманием. Ну и самую главную награду, да, на День учителя я хотела бы пожелать, чтобы вы все ощущали счастье от своей профессии. С праздником, дорогие коллеги! Поздравляю всех учителей с Днем Учителя. Желаю вам счастья, здоровья и, самое главное, любви, послушных детей и всего хорошего. Ладошки повернули, ладошки смотрят точно вниз. Не закрываем мгновение ножку, не гладим. Животы втянули. И все с левой руки продолжаем. Первое. На левую ладошку смотрим. На левую. На левую смотрим.
так вот руки немножко сложи, как тебе удобно. Да, вот так вот. Ну, попробуем. А теперь с воздухом. Молодец. Вот видишь, один прием ты вспомнил, да, субтон. Есть у нас еще приемы, мы используем, да, ретро. Ну, тебе пока рано, это мы ближе ко 2 классу, да? Ну, ты знаешь о том, что существует такое, да? Дальше штробас, ты тоже знаешь, что этот прием нужен, да? Когда хорошо, когда утром встаешь, да, так хочется кофе попить, приходишь на кухню, говоришь: мам, дай кофе. А часто на таком штробасе поют эстрадные певцы. Это и Бритни Спирс, и Иглесиас, да, Энрике тоже применяют они часто. Дорогие коллеги, педагоги, я, пользуясь случаем, хочу всех поздравить с педагогическим праздником и пожелать от всей души, от всего сердца, чтобы все у вас, что вы запланировали в своей жизни, все это реализовалось, чтобы ваши достойные ученики радовали вас своими успехами, чтобы здоровье, благополучие и финансовое, и семейное, и личное всегда было на высоте. Дорогие педагоги, еще раз всех с праздником. Ну и хотел бы тоже сказать, чтобы, если вот говорят, что звезды падают к счастью, пусть ваша жизнь будет действительно ярким, полным звездопадом. И эти звезды, это звезды маленькие, которые вы зажигаете в сердцах и в душах ваших учеников, это ваши методические разработки, это ваш накопленный опыт педагогический, все в совокупе, в общую копилочку педагогическую. Ну, с праздником, дорогие коллеги. Так, и первых 2, что у нас, 2 восьмушки идут, правильно? Правильно. Папа, пожалуйста. Стоп, стоп, стоп. Вот здесь правильно поставить на ми минор. Готов? Си. Нет, ля минор оставь там, да? Ой-ой-ой, выше. А на си у нас уже ми минор пошел. Все, 4 уже. Считать ты умеем до 4. Раз и просчитай сам. Раз, и 2, и 3, и 4. Ну, от лица детской школы искусств Радищева я всех педагогов и музыкальных школ, и детских школ искусств, и не только, и вообще всех учителей поздравляю с нашим большим праздником. Праздником, который несет добро детям, людям. И наша вот работа, она, конечно, очень способствует тому, чтобы культура развивалась на селе, потому что это наша прямая обязанность. И мы вот маленьких наших ребятишек, это вот 1 класс у нас мальчик идет, ну, как-то вот мы учимся. Хотя мы не только в музыкальной школе, мы еще и дзюдо посещаем. То есть у нас много кружков, на каких занимаемся, но музыкальное образование тоже имеет место быть. С праздником всех, дорогие! Здоровья, терпения, счастья и любви! То же самое, да? Мы играем вместе. Слушаешь, меня только краем уха слушаешь, да? И играешь. Так же, да? Так же весело. И приготовься. И...
вас с праздником, желаю вам самого лучшего в жизни. Пусть ваша работа приносит вам радость и поводы гордиться своими учениками. Желаю вам здоровья, тепла семейного и исполнения самых радужных надежд. С праздником! Искусство открывает нам огромный мир знаний. Через него мы развиваем свой интеллект, больше и глубже познаем мир. Это происходит путем непосредственно с ним общения. Где? В музеях, в библиотеках, в школах искусств. Основным видом искусства является музыка. Язык музыки – это единственный в мире язык, на котором человеческая душа может выразить самое тонкое, самое возвышенное, ничем, кроме музыки, невыразимое. Музыка – это область чувств, и, обращаясь непосредственно к чувствам, она развивает эмоциональную чуткость, способность сострадать чужому горю. И, как обычно все говорим, музыка начинается там, где заканчиваются слова. Петь, танцевать, творить, играть и при этом обучать – вот такие цели, порой очень сложные и нереальные, стоят перед нами, преподавателями детской школы искусств. Нелегко, конечно, приходится, но красиво мы идем вперед, обучая, творя, расширяя круг любителей и профессионалов искусства. В нашем коллективе трудятся профессиональные, талантливые и творческие люди. Спасибо вам за вашу любовь и преданность, за ваше понимание и желание помочь, за те силы и знания, которые вы отдаете детям. Всему педагогическому коллективу нашей школы я желаю звонких, естественно, по музыке, звонких и радостных песен в жизни, нежных мелодий, мажорного лада, блестящих успехов и благополучия, светлых надежд, здоровья, мира, добра, любви и счастья. Ну и, пользуясь случаем, я хочу поздравить всех учителей, педагогов и преподавателей дополнительных образований с этим профессиональным праздником. Пусть ваш труд всегда ценится, пусть ваши старания и надежды непременно будут оправданы, пусть благодаря вам дети получают хорошие, крепкие, верные знания, пусть в вашей жизни всегда присутствует волшебный мир добра и счастья. Будьте здоровы, успешны и счастливы. Пройдет время, многие забудут про синусы и косинусы, про сложные глаголы и химические реакции. А вот проситься петь и плясать, играть на инструментах, рисовать пейзажи и натюрморты душа будет почти всю жизнь. Кто-то это будет делать профессионально, ну а кто-то, конечно, лишь изредка вспоминая о юношеских годах, проведенных в детской школе искусств. Но все же каждый, кто закончил ее, с трепетом и нежностью, с восхищением и восторгом будет вспоминать своих любимых учителей. С праздником вас всех, уважаемые педагоги! Терпения вам, здоровья на долгие годы и достойных, старательных учеников! Очень надеемся, что сегодня вместе с нами у экрана телевизора сидит и житель поселка Радищево Мидхат Нуртдинович Шаркаев, у которого 6 октября было памятное событие в жизни – 80-летие. Дорогой Мидхат Нуртдинович, разве так важно, сколько лет прошло и что еще одна круглая дата наступила? Пусть будет всегда счастье и тепло в вашей душе, и старость навсегда отступит. Вас с большим юбилеем поздравляют ваши самые дорогие люди, которые всю жизнь прожили рядом. Милый юбиляр, вас с праздничной датой искренне поздравляет ваша супруга Рафия Хасяновна. Газизым, бүгін синең ұлы юбилейің. Шушы еллар дәвамында кулга-кул тотышып, авырлыкларны җиңеп үткәрергә ярдәм итеп яшәвең өчен мең рәхмәт сиңа, сөеклем. Кайда гына йөртмәде, баллы, татлы, әче язмыш. Син ышанычлы булганга шөкер, гөрләп барды тормыш. Уртак безнең шатлык, борчулар да. Син бит минем ныклы терәгем. Тигезлек һәм саулык теләп кенә, син дип тибә кайнар йөрәгем. Юбилеең белән сине хөрмәтлем, шатлык белән үтсен һәр көнең. Корычныкы булсын тазалыгың, кояшныкы булсын гомерең.
еллар үтсен тынычлыгы белән, килсен яшнең 90-ы, 100-е дә. Сәламәтлек телим гомерең буйларына, бәхет алып килсен һәр таңы. Яшьлегебез әйдә үтсә үтсен, тигез сөю генә үтмәсен. Тормыш дигән тирән бу диңгезне икәү бергә парлап кичик без. Хөрмәтле Мидхәт Нуртдинович, тормыш иптәшегез Рафия Хасяновнадан юллаган күркәм котлау хатын бүләк итеп тапшырабыз. Инде аның соралуы буенча сезгә матур җырда яңгырый. Бәхетле булыгыз, юбилейлы туган көнегез котлы булсын. Dünyalары жеңелерәк булды шуңада. Сынды ялганды канатлар сынмый калмады. Сынган канатларны ялгап гомер алдады. Әй гомернең үткәне зая үтмәде. Җилләргә куып үтмәде, вакыт җитмәде. Әй гомер үтәсе бар бергә үтәсе. Бергә язмышлардан бәхет көтәсе. Yılğanın iki yarı bulduk yarıları. Мәхәббәттә yandı yürek yanmay kalmadı. Сөюләрдә ұшқан кuşlar үрә uyalar. Инде алар безнең аттан гомер буалар. Әй гомернең үткәне зая үтмәде. Җилләргә куып үтмәде, вакыт җитмәде. Әй гомер үтәсе бар бергә үтәсе. Бергә язмышлардан бәхет көтәсе. Күкләргә ышанмадык, үзебезне юрадык. Бер Худайдан сау сәламәт гомер сорадык. Бирде дөнья кирәкне дә бирми тормады. Кирәкми дә бу дөньяның бирми торганны. Әй гомернең үткәне зая үтмәде. Җилләргә куып үтмәде, вакыт җитмәде. Әй гомер үтәсе бар бергә үтәсе. Бергә язмышлардан бәхет көтәсе. Әй гомернең үткәне зая үтмәде. Җилләргә куып үтмәде, вакыт җитмәде. Әй гомер үтәсе бар бергә үтәсе. Бергә язмышлардан бәхет көтәсе. Әй гомернең үткәне зая үтмәде. Җилләргә куып үтмәде, вакыт җитмәде. Әй гомер үтәсе бар бергә үтәсе. Бергә язмышлардан бәхет көтәсе. Свои самые горячие пожелания дорогому отцу Мидхату Нуртдиновичу Шаркаеву в честь 80-летия адресуют дети. Дочь Рабия, сын Фарид с супругой Гульфией. Сөекле әтиебезне килеп җиткән олы туган көне белән барлык балалары бергә җыелып ихлас котлыйбыз. Узак яшә әтиебез, иңнәреңдәге шәфкать фәрештәсе сине бер кайчан да ташламасын. Биргән фатихаларын фәрештәләр булып безгә ирешсеннәр. Алар сиңа куанычлы хәбәрләр генә китерсеннәр, игелекле эшләр генә башкарсыннар. Без сине яратабыз һәм яратачакбыз да. Җылы тәрбияңне тоеп үстек, иңнәреңне куеп атлыйсың. Сыендырып канат асларына җил давылдан безне саклыйсың. Кадерләткәебез, 80 яшь әллә ни күп түгел, тырыш әйдә 100-гә җитәргә. Язсын 100-гә җитеп шатлык белән бергә гомер итәргә.
Хөрмәтле Мидхәт Нуртдинович, бәхет кояшыгыз һич кенә дә сүнмәсен. Киләсе көннәрегез тынычлыкта, бала-оныкларыгыз янәшәсендә үтсен. Кызыгыз Рабия, улыгыз Фәрид, киленегез Гөлфия сезнең бәйрәмегезне матур гына бер җыр белән дә бизәргә соралдылар. Рәхим итеп тыңлагыз, бәйрәмегез котлы булсын. Тәрәзәгә өлгән ак шелтәрләр күренәләр ерак-еракка. Әткәй, әнкәй көтә мине дип, кайтып киләм әле кунакка. Сизелми дә үтте балачагым, судай акты яшьлек елларым. Тик күңелемдә һаман яңгырар әткәй, әнкәемнең моңнары. Сизелми дә үтте балачагым, судай акты яшьлек елларым. Тик күңелемдә һаман яңгырар әткәй, әнкәемнең моңнары. Ишек ачык, ишләре нурлы, яңа пешкән икмәк өстәлдә. Әткәм, әнкәм елмаюын күреп, йөрәгемә шатлык өстәлә. Сизелми дә үтте балачагым, судай акты яшьлек елларым. Тик күңелемдә һаман яңгырар әткәй, әнкәемнең моңнары. Сизелми дә үтте балачагым, судай акты яшьлек елларым. Тик күңелемдә һаман яңгырар әткәй, әнкәемнең моңнары. Сезне күрү үзе бер гомер бит, күңелләрем шуңа куана. Мин бәхетле туган нигеземдә, әткәм, әнкәм булган дөньяда. Сизелми дә үтте балачагым, судай акты яшьлек елларым. Тик күңелемдә һаман яңгырар әткәй, әнкәемнең моңнары. Сизелми дә үтте балачагым, үтте балачагым. Тик күңелемдә һаман яңгырар әткәй, әнкәемнең моңнары. Любой праздник становится светлее и радостнее от добрых поздравлений близких людей, а особенно, когда они звучат от любимых внуков. Дорогой Мидхәт Нуртдинович, примите самые искренние поздравления горячо вас любящих и ценящих внуков Рафаэля и Гузельки, Рустама и Эльмиры, Тимура и Алсу, Юлии и Владислава и Элины. Сегодня мы поздравляем с днем рождения любимого и дорогого нам человека, нашего дедушку. Мы постарались сделать этот праздник ярким и чудесным. Приготовили и подарки, и вкуснейший торт, но мы знаем, что больше всего дедушку порадуют наши поздравления и пожелания, идущие от любящих сердец. Любимый наш дедушка, ты наше главное и драгоценное чудо.
мы так тебя любим, и давай сегодня подарим тебе по частице нашей любви. Смотри, она летит к тебе радужными искорками, и ты теперь непременно будешь счастлив всю свою долгую жизнь. Дедушка, любимый мой, родной, твои года лишь только половина. Для нас всегда ты будешь молодым. Еще желаем жить 2 половины. И скажу я, между прочим, ты у нас красивый очень. Обойди весь белый свет, лучше дедушки и нет. Кадерлі бабакайыбыз, ғымыр юлын яқты үлге итеп алырлык, меңнәргә үрнәк булырлык дәвәт ибез. Алдагы көннәрдә дә сау сәламәт булып, сөекле әбикәебез белән бергә, терәк, ышанычлы булып, үрнәк күрсәтеп озак гомер итегез. Безнең шатлыкларга сөенеп, игелекләребезне күреп яшәргә язсын иде сезгә. Без бит сине яратабыз бар өй эчебез белән. Горурланып та куябыз газиз кешебез белән. Рәхмәт, бабакай, бу дөньяда булганың өчен рәхмәт. Безне саклап, яклап торган кулларың өчен рәхмәт. Ходай сиңа озын гомер, гомерлек шатлык бирсен. Кайгы хәсрәтсез тормыш, бәхетле картлык бирсен. Көн дә бәйрәм булмаса да, көннәрең бәйрәм булсын. Теләгебездән дә уң син, үзебездән дә уң син. Хөрмәтле Мидхәт Нуртдинович, оныкларыгыз Рафаэль тормыш иптәше Гүзәл, Рөстәм тормыш иптәше Эльмира, Тимур тормыш иптәше Алсу, Юлия тормыш иптәше Владислав һәм Элина сезгә, хөрмәтле бабаларына булган шундый олы мәхәббәте, ихтирамы сезнең тормышыгызны һәр вакыт бизәп торсын. Хәзер яңгыраячак җыр сыман, сөекле оныкларыгызның музыкаль бүләге безнең эфирда. Тезелешіп қыр қозылары кейде, қыр қозылары жасанамай. Тезелешіп ұшқан қыр қозылары, санасаң да дұсылар тұралар. Маңынар төгіп ұшқан қыр қозылары, язылар жеткәш қабат келерлер. Тик яшілігіні алып қайтымас қозылар, қайтыр үшін ұзымый ғөмірлер. Маңынар төгіп ұшқан қыр қозылары, язылар жеткәш қабат келерлер. Тик яшілігіні алып қайтымас қозылар, қайтыр үшін ұзмай ғөмірлер. Шылбыр шақыр қозылары, қыр қозылары кейде санамай. Қоңғылдашып ұшқан қыр қозылары, көңіллерге мұңнар салалар. Маңынар төгіп ұшқан қыр қозылары, язылар жеткәш қабат келерлер. Тик яшілігіні алып қайтымас қозылар, қайтыр үшін ұзмый ғөмірлер.
яшьлекне алып кайтмас казгылар кайтырышын узмай Дорогой Мидхат Нуртдинович Шаркаев, у ваших детей и внуков, а также правнуков на сердце радость от того, что вы, дорогой именинник, есть на свете. Ваши правнуки Азат, Амир, Азалия и Владислава говорят вам спасибо за то, что вы собираете всех вместе в их родном доме, за вашу мудрость, заботу, просто за то, что вы у них есть. Ярый әле бабакай син бар, таяныш син, терәк син. Җиңел чакта без дә батыр, авыр чакта кирәк син. Үзеңә дә авыр чаклар буладыр, түзәсеңдер. Бала күңеле далаларда диләр бит, беләсеңдер. Каушабрак калсак кайчак, киртәләр тирәсендә. Җитә бер җылы сүзең дә, җитә бер киңәшең дә. Сүзең түгел, шелтәле бер карашың җитә кайчак. Гомер юлыннан барганда кинәт ялгышып куйсак. Без ялгышсак, кичерәсең, күңелең киң, беләбез. Кичер бабакай, сиңа күбрәк ярдәм сорап киләбез. Ходай сиңа озын гомер, гомерлек шатлык бирсен. Кайгы хәсрәтсез тормыш, бәхетлек картлык бирсен. Маяк булган йолдызыңны сакла, яктыртсын ул көнең, төннәрең. Бәхет булып кайтсын изгелегең, шатлык белән үтсен көннәрең. Хөрмәтле Мидхат Нуртдинович, сезне юбилейлы туган көнегез белән котлыйбыз һәм оныкчаларыгыз Азат, Амир, Азалия белән Владиславаның сезгә дип юллаган музыкаль бүләген яңгыратабыз. Яш чагында, көч барында йөзләрдә шатлык. Яшьлек үтәр алда көтсен бәхетле картлык. Картаям дип уфтанмыйм да, кайгырмыйм артык. Безне урап узмас әле бәхетле картлык. Картаям дип уфтанмыйм да, кайгырмыйм артык. Безне урап узмас әле бәхетле картлык. Барында гармоннарны уйныйсың тартып, жырлы моңлы булсын иде без көткән картлык. Картаям дип уфтанмыйм да, кайгырмыйм артык. Безне урап узмас әле бәхетле картлык. Turmuş soğukmağından birgelep atılıq. Alda kütsün həmmə bizni bəxtli qartlıq. Qartayam deyib uftanmayım da, qaygırmayım artıq. Bizne urab uzmaz hələ bəxtli qartlıq. Qartayam deyib uftanmayım da, qaygırmayım artıq. Bizne urab uzmaz hələ bəxtli qartlıq. Байлык бәхет дигәннәргә ышанма артык. Бу дөньяда иң зур байлык бәхетле картлык. Картаям дип уфтанмыйм да, кайгырмыйм артык. Безне урап узмас әле бәхетле картлык. Картаям дип уфтанмыйм да, кайгырмыйм артык. Безне урап узмас әле бәхетле картлык. Безне урап узмас әле бәхетле картлык. Бәхетле картлык. Дорогой Мидхат Нуртдинович Шаркаев, с юбилейным праздником вас от всей души, с самыми светлыми чувствами поздравляют родные, семья Яфясовых,
Адельша Рахиля, семья Бульденковых, Элемира Максим, Милена и Матвей, семья Шушиных, Венера, Александр, Дима и Вероника. И шлют такие пожелания на вашем родном языке. Газиз кешебез, шушынды зур һәм якты бәйрәмең көнендә без сиңа ихлас котлауларыбызны юллыйбыз. Кадерлебез, сиңа булган теләкләребезнең иң мөһиме алдагы гомер елларында тормыш юлларын иминлектә, сау-сәламәт булып, бәхетле көннәрдә шатлык белән үтәргә язсын. Гомер көзләрендә, кышларында мәрхәмәтле булсын язмышың. Бәхетләрне мулдан бирсен Ходай, җилләр алсын барлык сагышың. Ышанычлы кардәш тә син, яклаучы да, саклаучы да, кирәк чакта ачуланып, җай чыгарып, мактаучы да. Туганлыкны саклап яшик шулай, бер-беребезнең хәлен белешик, шатлык килсә бергә уртаклашып, кайгыны да бергә бүлешик. Хөрмәтле Мидхәт Нуртдинович, сезгә бәхетле тормыш, дуасы таңнарыгызны якты булуын теләп, якыннарыгыз, Яфясовлар гаиләсе, Адельша һәм Рахиля, Бульденковлар гаиләсе, Элемира Максим, Милена һәм Матвей, Шушиннар гаиләсе, Венера, Александр, Дима һәм Вероника үзләренең музыкаль котлауларын тыңларга чакыралар. Бәхетле булыгыз. Тәүге яуган ләйсән яңгыр булып, язын шәшәк аткан гөлләр булып, син тугансың бу фанный дөньяга, көтеп алган газиз бала булып. Изге теләк белән барча дуслар килгән, тәбрик итеп сине туган көнең белән, яшә бәхет белән, яшә шатлык белән, туган көнең белән, туган көнең белән. Гөрләтеп үткәрдең бала чагын, аның син көтмисең кайтачагын, моңсуланма еллар үтәде, синең әле җырлап яшәр чагың. Изге теләк белән барча дуслар килгән, тәбрик итеп сине туган көнең белән, яшә бәхет белән, яшә шатлык белән, туган көнең белән, туган көнең белән. Еллар агайырган аклар булып, язмыш сыный салкын карлар булып, без яшибез ләйсән яңгыр булып, ә син яшә сүнмәс бер җыр булып. Изге теләк белән барча дуслар килгән, тәбрик итеп сине туган көнең белән, яшә бәхет белән, яшә шатлык белән, туган көнең белән, туган көнең белән. Изге теләк белән барча дуслар килгән, тәбрик итеп сине туган көнең белән, яшә бәхет белән, яшә шатлык белән, туган көнең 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 белән. Дорогой Мидхәт Нуртдинович Шаркаев, сегодня для вас особенный день. Ваши близкие поздравляют самого дорогого человека, без которого не могут обойтись ни минутки. Сегодня ваше внимание только для них, а они стараются окружить вас теплом и вниманием. Ваши близкие, семья Брыниных, Сания и Дамир, семья Курмакаевых, Нурия и Хафиз, семья Махмутовых, Марс и Наджия хотят вложить в поздравление всю свою любовь, уважение и желание дорогому человеку. Всего самого лучшего, доброго, светлого и хорошего, что только есть на нашей планете. Пусть впереди будут самые лучшие годы. Бәхет чәчәге, кеше гомерен бизәүче, шәхесен, үткәнен, бүгенгесен, киләчәген билгели торган чәчәк. Кадерле абыебыз, синең дә бүген бәхет чәчәгең аткан мизгелләрнең бер чоры.
Әйе, көр син, кара син, янәшәңә, үзеңә, якыннарыңа, нинди матурлык, нинди хөрмәт, дәрәҗә хөкем сөрә. Булар барысы да синең тырышлык, синең хезмәт, сабырлык, мәрхәмәтлелек, ярдәмчеллек нәтиҗәсе. Сөеклебез, шибәрлекне еллар ала, гөлләр дә көзен сула, тик көзен дә табигатьнең үз матурлыгы була. Картлыкның да үз яме бар, сыкланып туя алмаслык. Сиңа шундый картлык телибез, булсын ул оялмаслык. Эшләгән эшләрең өчен, үткән елларың өчен, үзеңнән соң яшәп калыр ул һәм кызларың өчен. Юбилеең белән котлап, без бәхет телибез сиңа. Күңел тынычлыгы телибез яшисе елларыңа. Хөрмәтле Мидхәт Нуретдинович, якыннарыгыз, Брыниннар гаиләсе, Цания һәм Дамир, Курмакаевлар гаиләсе, Нурия һәм Хафиз, Махмутовлар гаиләсе, Марс һәм Нажия үзләренең туганлык дигән якты хисләрен матур җыр аша да сезгә ирештерәләр. Рәхим итеп тыңлагыз. Өйешебез шаугыр килә, яңгыры җыр шат көлеш, килгән борынгыдан матур, гадәт кунакка йөреш. Туганнар, тумачалар, кодалар, кодачалар, калем белешеп, җырлап көлеп, бергә күңел ачалар. Туганнар, тумачалар, кодалар, кодачалар, калем белешеп, җырлап көлеп, бергә күңел ачалар. Күрешелмәгән бите күптән, сөйләшеп сүзләр бетми, ешрак очрашырга нигәдер вакыт җитми. Туганнар, тумачалар, кодалар, кодачалар, калем белешеп, җырлап көлеп, бергә күңел ачалар. Туганнар, тумачалар, кодалар, кодачалар, калем белешеп, җырлап көлеп, бергә күңел ачалар. Туганнар җыелган җиргә фәрештәләр куналар, күрешеп бер утырганда яшәргәндәй булалар. Туганнар, тумачалар, кодалар, кодачалар, калем белешеп, җырлап көлеп, бергә күңел ачалар. Туганнар, тумачалар, кодалар, кодачалар, калем белешеп, җырлап көлеп, бергә күңел ачалар. Бу бәхетле минутларда яңгыры җыр шат көлеш, нинди матур гырыф-гадәт, бергә кунакка йөреш. Туганнар, тумачалар, кодалар, кодачалар, калем белешеп, җырлап көлеп, бергә күңел ачалар. Туганнар, тумачалар, кодалар, кодачалар, калем белешеп, җырлап көлеп, бергә күңел ачалар. Тумачалар, кодалар, кодачалар, калем белешеп, җырлап көлеп, бергә күңел ачалар. Туганнар, тумачалар, кодалар, кодачалар, калем белешеп, җырлап көлеп, бергә күңел ачалар. Калем белешеп, җырлап көлеп, бергә күңел ачалар.
Любуясь осенью золотой, вам посчастливилось родиться. В столь яркий месяц, но порой дожди стеной идут. Так пусть же они обходят стороной, пусть в вашей жизни светит солнце, пусть будет ярким каждый миг, подобно клену, что оделся в цвета оранжевых палитр. Пусть отзовется вечной весной в душе октябрь, не знающий зимы. С такими теплыми пожеланиями мы приглашаем к экрану нашу очередную юбиляршу, жительницу села Рязановка, Любовь Ивановну Пощанову, у которой 4 октября был 60-летний юбилей. Уважаемая Любовь Ивановна, ваша дочь Елена с мужем Виктором, внук Матвей, а также внучка Оксана с мужем Ильдаром пишут о вас такие слова. Наша мама – это нежность и ласка, это сила любви и добра, это детство далекого сказка, это много родного тепла. Сегодня мы празднуем ее день рождения. Она вновь счастлива, и ее рука лежит в нашей руке. Этот день прекрасный самый, в доме царствует веселье. В этот день у нашей мамы праздник, день ее рождения. Мы тебе сегодня дарим сотни самых нежных слов. Пусть года тебя не старят, а в душе живет любовь. Улыбайся, мама, чаще, не пугают пусть года. Больше в жизни смеха, счастья, остальное ерунда. От всей души тебе желаем всегда такой же оставаться, не стареть. К твоим ногам мы сердце возлагаем, здоровой чтоб была и счастливую впредь. Милая Любовь Ивановна, замечательную песню вам дарят дочь Елена, муж Виктор, внук Матвей, а также внучка Оксана с мужем Ильдаром. С юбилеем вас! Мама, мое сердце, я твои целую руки. Мне с тобой тепло, как в детстве, я люблю тебя. Образ твой года не старят, серебро в висках пусть тает, и усталости не знает век душа твоя. Как люблю твой голос нежный, мама, мне молитвы ты шептала, их в разлуке так мне не хватало, Бог храни тебя. Как люблю твой голос нежный, мама, мне молитвы ты читала, их в разлуке так мне не хватало, Бог храни тебя. Мама, чему ты да? Ты родная, нежная моя. Мама, чему ты да? Ты неповторимая. На удачу, значит сбудутся мечты. Небеса с тобою плачут, если плачешь ты. Образ твой года не старят, серебро в висках пусть тает, и усталости не знает век душа твоя. Как люблю твои, мама, руки, ты обнимешь прочь все муки. Лучше мамы не найти подруги, Бог храни тебя. Как люблю
Бог храни тебя. Мама, мамочка, родная моя, ты родная, нежная моя. Мама, чему ты да, и неповторимая моя. Родная, нежная моя. Мама, чему ты да, и неповторимая моя. Бог храни тебя, моя мама.